Менә минем быел санадым. Быел минем 10-нчы китабым чыккан икән. 10-нчы китабым чыккан. Һәрберсе турында китап бит ул ана хатын-кыз менә бөтенебездә әни булган кешеләр ул бала табуга тиңлим инде мин аны. Шуның белән яшисең, шуны матур иттереп, күркәм иттереп чыгарасы килә. Менә Гыйльмулла абый белән иң беренче чыгарган китап Иманлы юлда. Икенче китабым Саклыйбыз сине күңелдә, менә Гадел мәчетен төзеткән Фердинанд Әхмәтҗанов хакында. Моның китапның бу китап шунысы белән үзенчәлекле, безнең Фердинандның дуслары рус татарча аңламаган яки рус даирәсендә дә бик күп иде ди. Моны ике телдә чыгарып булмасмы ди. Шуннан без моны тәвәккәлләдек тә һаман да шул кеше кызым Алсу минем китапның татарча язылып беткән китапны урысчага тәрҗемә итте. Шулай итеп менә бу китап татарча русча чыкты.